Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Әле генә без тыңлап үткән, халык күңеленә тирән уелып калган бу җыр сүзләренең авторы күренекле шагыйрә Саҗидә Сөләйманова. Аның якты истәлегенә багышлап, бүген без сезнең игътибарга язучы Зәки Зәйнуллин әзерләгән «Туган якка уза кыш юллары» дигән тапшыру тәкъдим итәрбез. Башта шагыйрәнең иҗат һәм тормыш юлы турында берничә сүз. Саҗидә Гадилша кызы Сөләйманова 1926 елда хәзерге Башкортстанның Яңавыл районы Яңавыл авылында туа. Аның балалык һәм үсмер еллары ул чакта Яңавыл районына караган Урады, Сарашты, Аксаит, Тәтешле авылларында уза. 1944 елда Тәтешле урта мәктәбен тәмамлагач ул 2 ел авылда укытучы булып эшли. 1946 елларда Уфада Башкорт дәүләт педагогика институтының тарих филология факультетында белем алганнан соң башта Башкортстанның Әбҗәлил районында, аннары Татарстанның Минзәлә шәһәрендә урта мәктәптә тарих фәне укыта. 1955 елда Әлмәт шәһәренә күчеп килә һәм 1973 елга кадәр Әлмәт нефт техникумында тарих укытучысы, КПССның Әлмәт шәһәр комитетында лектор һәм шәһәр радио үзәгендә радио тапшырулар мөхәррире булып эшли.
1973 елның августында Сажида Сулейманова профессиональ язучылык хезмәтенә күчеп, гомеренең соңгы көннәренә кадәр нигездә әдәби иҗат эше белән генә шөгыльләнә. Сажида Сулейманованың исеме әдәбият мәйданында узган гасырның 50нче еллары урталарында күренә башлый. Шуннан соң үткән ширек гасыр эчендә ул иҗат активлыгын һәм әдәби осталыгын үстергәннән үстерә барып, 60-70 еллар татар шигъриятендә үз шигъри дөньясы, үз аһаңы моңы булган үзенчәлекле шагыйрәләрнең берсе булып таныла. Сажида Сулейманова нигездә лирик шагыйрә. Аның шигырьләрендә заман темалары, олы социаль күренешләр авторның үз шәхси биографиясе, кичерешләре белән тыгыз бәйләнештә бирелә. Аларда яшьлекләре сугыш чоры һәм сугыштан соңгы авыр елларга туры килгән бөтен бер буынның, авыл мөхитендә туып үскән гади крестьян кызларының һәм егетләренең олы да, катлаулы да язмышлары, мәгънәле шигъри юллар, тәэсирле сүзләр һәм таушалмаган сурәт образлар аша тасвирлана. Шагыйрә иҗатында зур урын тоткан мәхәббәт лирикасы да хис тойгыларының тирәнлеге, ихласлыгы һәм халык җырларына хас интонацияләре белән күңелне җәлеп итә. Сажида Сулейманова тормыш турында әхлакый фәлсәфи мәсьәләләрне шигъри образларда чагылдырган Җир су, Фал китабы, Мәңгелек ут, Ак чәчәкле болын, Сузган ике кулым кебек үзенчәлекле поэмалар һәм Гүзәлия җыры, Күңелем язлар көтә, Саулашу вальсы кебек популяр җыр текстлары авторы буларак та киң танылу ала. Ул шулай ук проза әсәрләре дә яза. Шундыйлардан Мәхәббәт сынавы, Гөлбадран, Бер сәяхәт хакында хикәят дигән җыентыкларын атарга була. Сажида Сулейманованың үзе исән чагында Мәскәүдә һәм Казанда русча тәрҗемәдә 3 җыентыгы басылып чыга. Айрым шигырьләре украин, үзбәк, Азәрбайҗан һәм башка милли телләргә дә тәрҗемә ителә. Шушы кыскача гына белешмәдән соң алда вәгъдә ителгән тапшыруны тыңлап үттек. Ниләр сөйли, ниләр саны икән, белсәң иде сәгать төннәрен. Казан, Казан, сиңа килгән саен, керфек какмый уза төннәрем. Трамвайларның шыелдавын өзеп, шау-шуларын узып кичләрнең урам бакчасыннан бер көй килә. Бер сын тора тыйып хисләрен, язиләйлү, ятәфтиләү булып, Казан күкрәгеннән саркыла, моңлы сазын уйнап шатта тора, кемне көтә, кемне чакыра. Сулыгып идел дулкыннары кага булыр уяу җаннарга, ярдәмгәргә берәү хәбәр сала, утлар ягып ага салларда, караңгыга күзне йомдырмыйча, самолетлар аша төн ярып, ир-егетләр диңгез таулар кичә, канатына алып дөньяны, ошар күкләр, агар сулар белән, бөеклеге илнең киңлеге йөрәкләргә бәреп килеп керә. Йөрәкләрнең сынап җирлеген, таң яктысын салып күңеленә, төн карасын алып иңенә, уяулыкка сакшы Тукай тора. Җырлар өстәп, вакыт геренә, туган илгә булган тугрылыкны үлчи алмый нинди герләр дә, пар ат шаба, туры Тукай җырын яңгыратырга төрле телләрдә. Казан сиңа яңа җырчыларны Тукай тарта, гүя кисәтә. Гөлбакчага керсәң күңел кышы, и алданма купшы бизәккә, һәр мизгеле елның исәптә. Сулыгып ярга дулкын кага, сугып сәгать кисәтә. Китап кибетендә күзгә чалынырлык бер нәрсә дә күренмәгәч, чуар тышлы бер китапны кулыма алып, урта бер җиреннән ачам. Ак болытлар йөзә, кош юллар уза. Йөрәкнең әллә кайсы бер җире селкенеп куйды. Кош юллары уза. Ак болытлар йөзгән күктә,
җемелдәшкән йолдызлар белән маякланган кош юллар уза. Фирүзәдәй күкне күзәтәм, сезнең якка дуслар, туган якка дуслар. Йөзәр, меңәр еллар туктамастан яшәешләрен дәвам итәр өчен оя корып, бала чыгарырга дип омтылып очкан кош юллары. Теләсә нинди кош юллары түгел, Фирүзәдәй күктән үтүче, туган якларга алып кайтучы кош юллары түгелме соң? Очраклы рәвештә генә кулым үрелеп алган китапны явып ташлыгын карыйм. Саҗидә Сөләйманова. Бу исем минем күңелемдә ниндидер җылы тойгылар уята. Кайдадыр укыганым бар кебек, мондыйга охшашлы шигырьне. Бармы? Кайда? Казан утларындамы? Азат хатындамы? Юк, искә төшерә алмыйм. Шулай да бу исем белән минем очрашканым бар бугай. Кайчан? Саҗидә Сөләйманова. Кем ул? Исеме җанга җылылык, моң китерә. Саҗидә. Агым суда, басма өстендә, кирләр чайкый сай җирдә. Саҗидә Сөләйманованың 1981 елда чыккан Сабыр канатлары исемле шул чуар тышлы китабын кулыма алганга байтак еллар үттеләр. Китап кибетешендә баскан хәлдә шигырь юлларын укуны дәвам итәм. Сезнең якка дуслар, туган якка дуслар, кәрван кошлар узатам. Бу сагышлы юлларда минем гомерем буена чит-ят җирләрдә көн үткәреп, канаты кайрылып имгәнгән, туган якларыма әйләнеп кайта алмыйча тилмергән җанымның сыкрануы сүзләр белән әйтелгән бит. Сезнең якка, әйе, сезнең якка. Димәк, минем туып үскән, читтә узган шушы гомерем эчендә бер генә мизгелгә дә истән чыкмаган истәрле буйлары мәңгегә сезнең як булып калып, инде бер кайчанда безнең якка киредән әйләнмәс микәнни. Кәрван кошлар затам. Шул кошлар белән аларның канат каурыйларына бәйләп, чит якларда патша хезмәтендә кайтмастан 25 еллар йөргән, туган үскән якларын сагынып, күз яшьләрен юта, хатларында күптин күп сәламнарын узаткан татар солдатлары кебек, мин дә үземнең кайнар хисләремне җибәрәм. Дулкынланудан дөпелдәп тибә башлаган йөрәгемә сикерергә ирек бирмичә, уң кулымдагы инде артып була башлаган портфелемне кырыма идәнгә куям да, бик зур булмаса да, калын гына шул чуар тышлы китапны чәчкә алган кебек зур саклык белән тутып, җәйге эсседә, печән чабып барганнан соң, яландагы кичке учак янында хуш исле, төрле үләннәр салып кайнаткан тәмле чәй эчкән кебек, йотлыгып, шигырьләр укуымны дәвам итәм. Таш кыялар ягы, олы диңгез яры, шомлы диңгез яры давыллы. Күңелем тула башлап, күзләремә килгән яшьләр аркылы китап битте юлларындагы хәрефләрне күрүдән туктыйм. Таш кыялар ягы. Мин 10-нчы сыйныфны бетереп, бер ел колхозда ат җигеп йөреп эшләп, 2нче елны күрше Куганакбаш авылында 7 еллык татар мәктәбендә математика, физика укытып, үземчә инде дөньяның азрак тәмен татыган бу җиткергән егет, поездда таш кыялы Урал тауларын үтеп, тагын да ныграк итеп таш кыялар белән уратылып алынган Байкал күле янына, Иркутск каласына бәхет эзләп китеп барам. Үзем белән кичкенә генә бер фанер чемодан, азрак акча, өстә ярлы гына кием. Минем исәп, Иркутсктагы хәрби авиация училищесына укырга кереп, шуны бетереп чыгып кеше булу. Башымда әллә нинди зур хыяллар юк,
Тик бер генә уй. Ничек тә булса тамак туйдырырга. Һәм гомерләре буе көн-төн авыр эш белән ватылып, имгәнеп, инде картаеп көчләре бетеп барган әти-әнигә ярдәм итү. 1955 ел июнь азаклары. Инде мин Иркутск авиация училищесын бетереп, Ленинград хәрби округына авиация частьләренә хезмәт итәргә җибәрелгән техник лейтенант. Ярлары таш кыялы Балтик диңгезе, шаулы дулкыннар, баш тулы зур өметләр, катлаулы уйлар. Өстә хәрби кием, кулбашларда ак төстәге техник лейтенант погоннары, аякларда атламас борын ук шыгырдарга торган хром итекләр, тамак тук, өс бөтен, тагын нәрсә кирәк адәм баласына. Тик җанда бер нинди канәгатьлек юк. Ял алып Иркутскидан авылга кайткач, сагынып, üzülеп көтеп алган улын куна китәргә әнинең иде ризыгы юк диярлек. Гражданнар сугышында Дутов казакларына каршы сугышларда имгәнгән, гомер буе колхозда эшләп картаеп, инде сукраеп, бер тиен пенсия алмыйча калган көннәрен капка төбендә утырып үткәрүче әтием күз алдымнан китми. Тормыш арбасын бергәләп тарткан ирләрен, әллә кемнәр рәхәт яшәсен өчен сугышка озатып, аларны шунда юалтып, инде кайтуларыннан өметләрен үзгән, балаларын кеше итәргә тырышып, җир тырнап яшәгән ятим хатыннар. Сугыш елларында гына буламы тормышта давыллар. Гомере буе читтә йөргәндә кеше җаны, туган, үскән җирен сагынып сыкрый, елый, сыктый, үзгәләнә. Давыл җилләрендә бөгелә, сыгыла, үзгәләнгән яшел яфраклы каен агачы кебек. Шигырьне укыган сайын үземнең кайда басып торганымны онытканнан оныта барып, әллә нинди сихри дулкыннарда yüзә башлыйм. Кайтасызмы кошлар, китәсезме кошлар, көтәсезне туган авылым, туган авылым. Кошлар өчен бәлки шулайдыр. Ә менә кешеләр өчен ничек? Авылдан чыгып киткәч, тәүге елларда кунакка кайтканда, мин чыннан да туган авыллы идем. Бар да исәннәр, чыксаң урамнар тулы таныш-белешләр, һәр капка төбе сайын сөйкемле, ыспай әбиләр, ап-ак сакал, мыеклы, түбәтәйле, кәләпүшле, бик ассанлы, салмак телле, акыллы бабайлар. Хәзерге көннәрдә авылда минем күңелгә якын булган салам башлы иләр, таш кыймалар, читәннәр, салкын сулы, кыршаулы агач чиләкле, сиртмәле кыйлар берсе дә юклар. Мин үскән урамның яртысында урамга аркылы салынган ак кирпечтән 2 катлы район клубы, аның алдында Ленинга һәйкәл. Күңел юксына, сыкрый, баш күтәреп карый, кайда икән яшел кас үләне баскан, ялан аяк атлы уйнап чапкан киң авыл урамнары. Хәзер авылда ялан аяк йөргән бер генә малай да күренми. Капка төпләрендәге авыл картлары, әбиләр, Тальян моңнарына күмелгән җәйге, җылы йылдызлы, күкле авыл урамнары, төнге тыкрыкларда көмеш тәңкә тавышлары чыгарып көлүче кызлар. Кая китеп беткәннәр алар барда? Мин белгәннәр авылда азайганнан азая бара. Хәзер авылга кайтсаң, урамнардан үткәндә күп кеше инде миңа таныш түгел, һәм авылым миннән читләшкәннән читләшә барган кебек тоела. Көтәсезне туган авылым. Кошлар бәлки миннән бәхетлерәктер. Чөнки аларның туып үскән, басып канат капкан, сайраган тирәкләренең күбесе әле дә исәннәр. Алар көзен җылы якларга киткән чакта үзләре белгән кошлар белән бергә очалар, бергәләшеп кире кайталар. Кошлар кешеләр кебек япа-ялгыз аерылып чыгып китмиләр туган үскән җирләреннән. Шунлыктандыр инде хәзер авылга кайткан чакларда мин күбесенчә вакытымны урман кырларда, тау сукмакларында, су буйларында үткәрәм. Күңел өчен исемнәре генә дә ни тора бит. Бакыр Чагыл тавы, Байгара яланы, Сәхәп чабыны, Әҗмәт урманы, Иске юл, Габделкадир Мәгъзум куйысы, Бакый баткан елгасы, Нигъмәт Папай үре, Чияле төп акланнары, Мәчет урманы,
шәкертләр яланы, салкын чишмә башы, торналар сазы, юкәле күл. Кайткан сайын шуларның барсында йөреп, карап, тикшереп чыгарга кирәк миңа. Шигырь укудан туктап, китапны сатып алам да, кабаланмый гына борынгы Казан урамнары буйлап атлыйм. Ә күңелдә, йөрәктә шигырьләр яңгырыйлар. Саҗидә апа Сөләйманова шигырьләре. Кеше, лашын диләр, канат кагып горур ышканга. Лашын булсам, җирне сөймәс идем. Мин кеше. Ут шикелле диләр, кулы тисә эш яна. Ут булсам, соң әллә сүнмәс идем. Мин кеше. Алтын диләр, бик кирәгем чыкса куштаннар. Алтын булсам, бер сатылыр идем. Мин кеше. Ярага туз, арага ут сала дошманнар. Кырыш булсам да бер эрер идем. Мин кеше. Араларыннан сайланып, искә кирип, жанга жылы биреп торганнары байтак. Шул көннән соң мин аның шигырьләренә дә, үзенә дә гашыйк кеше. Шигырьләрнең берсе менә ничек башлана бит. Кыелып кергән ике тау арасы, биек тауның йөрәк ярасы. Нәрсә бу? Дәһшәтле дә, моңлы да, ниндидер аянычны кисәткән, кан саркыган юллар монда. Ниндидер юалтулар булачакны искәртә бу юллар. Кыелып кергән, күз алдында биек, мәхәббәт, горур тау. Шуның башында көтелмәгәннән килеп чыккан сәбәптән соң кичкенә генә уентык барлыкка килгәндер. Шуннан соң аккан язгы кар сулары ашап, юып, ул юентыкны киңәйтеп, тауны бетерә язганнардыр. Һәм биек тау урнына ике бәләкәй тау утырып калгандыр. Ә шул ике тау уртасы кыелып кергән чокыр, тирән яра, уентык. Кеше тормышында да нәкъ шулай бит. Горур, зур, батыр булып яшәгән берәү көтелмәгән һәм һич тә уйламаган бер сәбәп аркылы юкка чыга. Кемдер тарафыннан таптала. Минем бүгенгедәй күз алдында Фин сугышыннан күрсәткән батырлыклары өчен Кызыл байрак һәм Кызыл йолдыз орденнары белән бүләкләнеп кайткан Сәми абый. Тулысынча әйткәндә, ул абыйның исеме Искәндәров Сәмиулла Габдрафи ул иде. Финнарны җиңеп, 40-нчы елның җәендә ул 2 орден тагып авылга кайтты. Без самурайларны, ак финнарны җиңәргә күптән әзер. Эреле-ваклы, барыбыз да ялан аяклы, юкә баулардан аркылы-тыркылы кайышлар буган, мылтык кылычлар таккан чапайлар көннәр буе Сәми абый артыннан калмастан ияреп йөрибез. Аның яшел әрмис киеме, биленә, күкрәгенә буган кран өстәге кайышлары, хром итекләре безнең зиһеннәрне аңгы-миңгә китерәләр. Сәми абый урамда күренмәсә, без көннәр буе аның әтисе Габдрафик бабайның тау буендагы өй янында уйнаштырып, Батыр абыйның чыкканын көтеп вакыт үткәрәбез. Сәми абый шул 40-нчы елны авылдан киткәннән соң тик 1946 елны гына авылга әйләнеп кайтты. Кайтты да башкача читкә чыгып китмәде. Мәңге авылда калды. Кайткан көенә без аны башта танымый тордык. Саргайган йөз, аркасы кәкерәеп чыккан арык гәүдә, 35 яшьлек көенә вакытыннан алда картайган, сынган кеше. Орденнарның берсе дә юк, булаларны сугышмыйча алдатып кына алган икән. Безгә аны укытучылар шулай аңлаттылар. Плен, сатлык жан. Кыелып кергән ике тау арасы, Сәми абый йөрәк ярасы. Саҗидә Сөләймановның шигырь юллары миңа шулай укылалар. Сәми абыйның гаепсезгә имгәтелгән йөрәге, тормышы, сындырылган, тапталган горурлыгы, өметсезлектән сүнгән күзләре миңа бүген дә тынга бирмиләр. Аның кыелып кергән, тирән яралы йөрәге 1965 елның март айында тибүдән туктады. Жан бирер алдыннан гына ул бүлмә такталарына хәлсез йодрыклары белән суга-суга кемнәрнедер сүкте, каргады. Ил буена шул елларда имгәтелгәннәрнең, нахак бәла ягып кимсетелгәннәрнең исәбе-хисабы бармы икән?
Тау яраларына баса-баса, сукмак сала әдәм баласы. Сәмия бик сындырылганнар үз яраларына баса-баса, үлгәнче үзләре шиңенә айрым сукмаклар салып яшәделәр. Шул сукмаклары буйлап тавыш-тынсыз, кеше күзенә чалынмаска тырышып, кимсетелгәннәр, хокуксызлар булып яшәргә өйрәнделәр. Урамнардан үткән чакларында җыелып сөйләшеп, көлешеп торган ирләр төркеме яныннан алар туктамыйча сыкраган, шул кешеләр өчен янган йөрәкләрен авызлыклап үтеп китәргә ашыктылар. Саҗидә Сөләйманова шулар турында язды микән әллә бу шигырьләрендәге юлларда? Биекләрнең биеклеге биксез, иреклеге ачык яралы, җир кигәндә шишмә булып ага, башларына яуган карлары. Сәмия абый кебек ир егетләр ил өстенә яу килгәндә иң беренче булып аңа каршы күтәреләләр. Тормыш дулкыннарында әшәкеләргә, сатлыкларга каршы иң беренче булып чыгалар. Тик алар үзләрен генә яклый белмиләр. Җир кигәндә, ил янганда, шишмә булып агалар да, парга әйләнгәндәй, йөрәкләре кыелып юкка чыгалар. Безнең татар әдәбиятында да бар икән Мария Цветаева, Анна Ахматова кебек шагыйрәләр. Табигатьтән бар бәндәләр тигез, табигатьне бәндә аера. Үскән чакта без чыннан да барыбыз да бер тигез диярлек идек. Тик үсеп килгән чакта ук кыерсытылу, кимсетүләр күрү, күңелнең әллә кайсы җирләрендә мәңгелек төзәлмәс эреле-ваклы яралар калдыра бардылар. Минем белән бергә мыек чыгарган чабаталар киеп, балтырган су эчеп, ачлы-туклы көйгә бергә укып йөргән күп малайлар бала чакларын, кемнән туып ничек үскәннәрен онытып, бүтән булган яки булмаган сәләтләрен, хәйләләрен җигеп, мал табарга, байырга өйрәнделәр. Хәзерге көннәрдә очрашканда аларның барлык сөйләгән сүзләре квартира, дача, автомашина, ишле дуслар, нинди курортларга барырга, эшләп тапкан акчага гына яшәүләре ай-һай авыр. Аларның күбесендә киң костюм эченә сыеп ук бетмәгән түгәрәк корсак, шома бит, бернинди дә уй чагылдырмый торган тонык күзләр, юеш салкын куллар. Үз йозагын сала агым суга, үз мөһерен суга каенга. Инде алар агып суга гына түгел, хәтта диңгез ярларын ук кыймалап бүлешеп алып, капкаларына зур йозаклар салып, сакчылар бастырып куйганнар. Көньяк диңгез буйларындагы пляжларда гади кешеләр урын җитмәгәннән кояш астында басып кызыналар. Утырырга, ятарга урын юк. Агым суга гына түгел, диңгезнең үзенә йозак салалар бүгенге көннәрдә. Бу шигырьнең икенче яртысын пышылдап кына сөйләрлек булып белсә дә, ул дәһшәтле булып яңгырый һәм миңа күк-күкрәп, яшен-яшнәп, давыл өстенлек иткән көннәрне хәтерләтә. Табигатькә бар бәндәләр тигез, җир куенына сала кадерләп, юлчыларга нинди серләр сөйли, ак каенлы телсез каберләр. Суларга еллар үтә тора, дөнья йөзенә бер кеше дә мәңгелеккә килми, һәркем үз вакыты җиткәч китә тора. Үзе киткәч, кешелек дөньясын яхшырту өчен яшәгәннәрнең каберләре безгә күп нәрсәләр сөйләргә тиешләрдер. 1988 елның август айында мин Уфада булдым. Анда минем бер туган апам Рәшидә яши. 50 елны Уфа пединститутын бетергәч, байтак еллар ул мәктәпләрдә тарих укытты. Соңгы елларда Уфада мәктәп директоры булып эшләп, шуннан пенсиягә чыкты. Сәнгать, тарих, шигърият ярата торган зат ул. Минем хикәяләр язганыма зур соклану күрсәтеп, ихтирам белән карый белә. Очрашкач бала чакларны, әти-әни белән бергә яшәгән елларны, мәктәптә укыганнарны, шул еллардагы укытучыларны искә алып сөйләшә-сөйләшә таң аттырдык. Зак еллар шулай иркен итеп утырганыбыз юк иде. Истәлекләрдән күңелен эчкәреп киткән апам тәрәзә аша
Кызарып килгән уфукка муаеп закына карап торды да, минем өчен һич көтелмәгән сорау бирде. Зәки, син шигырьләр язасыңмы? Мин көлеп, сүзне уенга әйләнермәкче булам. Шигырь яза белгән кешенең башы икәү булырга тиеш бит аның, апа. Берсе без яшәгән тормыш өчен, икенчесе шигырь уйлап чыгарырга, язарга, ә миндә баш берәү генә. Апа миңа көлемсерәп карап алды да үтенечен әйтте. Алайса, шигырьләр укы. Син бит мәктәптә укыган чакларыңда ук мәктәп сәхнәсеннән шигырьләр сөйли торган идең. Мин ялындырып тормадым. Агышың и агым су, туп тулы зар. Синең ни хәсрәтең, ни моңнарың бар. Апаның йөзеннән ниндидер сәерсенү чыкканын чамалап, тагын 2 юллык шигырь өстим. Тегәп моңлы күзем күкнең йөзенә, хикәя сөйләдем айның үзенә. Нәрсә булар, туганым? Шундый 2 юллык энҗе шигырьләр. Тагын да беләсеңме? Беләм. Я сөйләле белсәң. Сыгылдырып күл камышын җилләр исә, яз үтә, көзләр җитә, еллар кичә. Озынрагы да бармы? Акрын гына тавыш белән сөйләүне дәвам итәм. Шаулый диңгез, җил өрәдер, җилкәнен киргән карап, төн вә көндез ул йөрәдер, юл бара ят ил карап. Чыкты җилләр, купты тулкын, ил карабын җил сөрә, кайсы юллар, нинди упкын, тарта безне җан сорап. Мин укып бетергәч, соңгы 3 юлны апам ниндидер эчке бер төтенәнү белән кабатлады. Кайсы юллар, нинди упкын, тарта безне җан сорап. Бигрәк асыллар. Кем шигырьләрне укыйсың син? Дәрдмәнлекләр. Теге Мәҗит Гафуриның шагыйрьнең алтын прискасындагы хуҗа булган кешенекеме? Әйе. Апаның күзләре моңсулар. Мин бер дә ишеткәнем юк иде аның шигырьләрен. Менә бит элекке шагыйрьләр ничек йөрәккә үтәрлек итеп яза белгәннәр. Ә хәзергеләрнең күпчелегенең рифмасы булса, эчтәлеге юк, эчтәлеге булса, шигырьлеге юк. Күңелне кузгата алган заманча шагыйрьләр юк диярлек. Шигырьнең моңына төшенү өчен, апа, артистлар укыганны да тыңлый белергә кирәк бит. Без каян тыңлый инде артистлар сөйләгәнне. Моңа кадәр көн-төн дигәндәй эш булды. Менә син азрак язучылар белән аралаша башлагансың. Хәзерге заманда ни өчен бүгенге шагыйрьләр кеше йөрәгенә үтеп керерлек итеп шигырьләр язмыйлар, ә? Я, җавап биреп кара әле. Ничек итеп җавап бирергә? Исемә Тукай, Такташ, Җәлил, Туфан шигырьләре төшә башладылар. Аларны укысам, апам, алар бит инде бар да эволюциягә, сугышка кадәр үк иҗат иткән шагыйрьләр. Син миңа менә бүгенге минем замандаш шагыйрьләрне укы дисә. Шул чак исемле атаклы шагыйрьләр артында сабыр һәм тыйнак кына итеп Саҗидә Сөләйманова басып карап торган кебек тоелды. Күңел хәтеренең әллә кайсы җиреннән ниндидер тавыш пышылдады. Сөйлә шуның шигырьләрен. Сузган юллар, аккан сулар белән уза тора юллар, гомерләр. Юл тузаны каба сулышыңа, су юшкыны куна күңелгә. Тузан кагып кайчак көнең үтә, вакыт уза юшкын актарып. Сагынасызмы сездә өметләрнең, бары да алда, бары да әле җанда, кер куналмас якты чакларын. Бер артлы тагын 2 шигырь укыдым. Таулар кичтем, диңгезләргә төштем. Тынмасмы дип йөрәк януы. Диңгез суы парга әйләнде дә, ак болытлар булып агылды. Сулышларым болытларны куып, кайнар җилләр булып истеләр. Кайтсам, күктә йөзә шул болытлар, явар өчен минем өстемә. Өченчесе Хали Такташ шигыренә тартым кебек. Бергә чакта кайын утын яктык, син китәсең, калдым усакка. Эх, бер балкып калсын әле яктым, балта сабын салдым учакка.
Соңгы юллар әйтелеп беткәч, апам кузгалмастан озак кына минем өчен билгесез үз уйларына чумып байтак утырды. Мин түземсезлек күрсәттем. Ошыйлармы? Рәшид апа җавап урынына үзе миңа сорау бирде. Кем шигырьләре булар, Зәки? Саҗидә Сөләйманова дигән шагыйрьнекеләр. Апаның күзләрендә курку чагылды. Кемнекеләр? Саҗидә Сөләймановалар. Үзе юк инде ул хәзер. Әллә ишеткәне юк идеме? Рәшид апаның куллары үзләренә урын таба алмыйча нәрсәдер эзли башладылар. Алар калтырыйлар иде. Апа үрелеп кырындагы чөйдән аппак сөлге алды да, шуның белән битен каплап елый башлады. Бу хәл мине аптырашта калдырса да, урынымнан кузгалмыйча утыра бирдем, чөнки елый башлаган хатын-кызны юата башласаң, ул тагын да күбрәк көч табып елавын дәвам итәчәк. Байтак вакыт үткәч ул тынычлана төште. Күз яшьләрен сөртеп, бит чәчләрен азрак төзәтеп алгач, миңа карап гаепле кеше сыман итеп елмайды. Йөрәгемне әллә нәрсә эшләттең син, иркәм. Без бит Саҗидә белән 4 ел буена Уфада, Тукай урамында, институтның Тулай торагында бергә яшәдек. Исеңдәме? Агыйдел паромы янында иде ул йорт. Исемдә 2 катлы агач йорт иде. Без аның белән тарих факультетында бер группада укыдык. Бергә утырып лекциялар тыңладык. Бергә ашадык пешереп. Соңгы бәрәңгегә кадәр уртак иде безнең. Аның әти-әнисе укытучылар иде. Әтисе еш кына күтәреп азык китерә торган иде. Саҗидә шул хәтле дә асыл кеше иде ул. Сөйләп кенә аңлатырлык түгел, аны күрү кирәк. Мин аптыраганымны яшерә алмыйм. Укып бетергәч, апа азрак уйланып утырды да дәвам итте. Укып бетергәчме? Апам еламаска тырышып сөйләп китте. 50 елны институтны тәмамлап, дипломнар алдык. Безгә ач елангач, сугыш яңа беткән авыр елларда укыган халыкка диплом алып, югары белемле булу әлбәттә зур шатлык булды. Бер-беребезне онытмаска сүз куешып, вәгъдәләр биришеп, елаша йырлыштык. Мин шул елны Киевгә чыктым. Җизнең үзең беләсең, 41 елны Брест янында барган сугышларда немецларга пленга төшеп, 45 елның мартына кадәр күрмәгәнен күреп, күп концлагерлар аша үтеп, тере калган кеше. Ничек кергәндер институтка, анысында ул миңа сөйләмәде. Тик институт бетергәч, диплом алгач, пленда булгансың дип аңарга мәктәптә укытушы бирмәделәр. Китте нушадлы, кимсетүле еллар. Бер-бер артлы балалар тудылар. Саҗидә турында ул елларда уйламаска тырыштым. Исеңдәдер, мин укуны бетергән елларда берничә тапкыр минем адресын сорап авылга хатлар килә торган иде. Әйе. Саҗидә яза иде аларны. Тик мин җавап язмадым. Ни өчен? Хәрлек бит. Андый нәрсәләрне язуы да. Ибраҗизнең укыган чакта һәр чак отличник булып килде группада. Аны эшсез йөри дип ничек язасың инде? Бергә укканнарның кайберләре очрашкан чакларда хәтта исәнләшүдән дә туктадылар. Шуннан соң очрашканыгызда, язышканыгызда булмадымы? Юк. Гомерең буена үкенерлек эш башкаргансың икән, апа. Шунысы шул менә. Иң авырын сөйләмәдем әле. Без институтта укыганда ук Саҗидә кызлар тыңлагыз әле дияр иде дә, һич көтмәгәндә шигырьләр укырга тотыныр иде, яттан. Тик ул үзенекен укыганмыдыр, бүтәннәрнекенмедер, ансын белмим. Әмма ул шигырьләрне беренче тапкыр мин аңардан ишетүем иде. Кемнең шигырьләре булар дип сорасалар, азрак елмаер иде дә, сез белмисез аларның авторын дип җавап бирер иде. Бер вакытта да үзем яздым димәде ул. Мин менә укыган чакларда иң якын иптәше Саҗидәнең шигырь язганын белмәдем. Шулай сабыр хылыклы кеше иде ул. Шуннан соң еллар үтә торгач, Казан тарафларыннан Саҗидә Сөләйманова дигән шагыйрә ишетелә башлады. Мин аны безнең Саҗидәдер дип уйламадым да. Тагын байтак еллар үткәч, үзебез белән бер курсташ иптәш кыз Казанга баргач, Бауман урамдагы кибеттә Саҗидәне очраткан. Арттан килеп, елый-елый кочаклап алды дип сөйли.
Саҗидәнең эшләгән районнан Казанга килгән чагы булган икән. Шунда әйткән, менә кергән идем әле үземнең шигырь китабын сатып алырга, тик чыгып җитмәгән икән әле дип. Шуннан соң гына белдек Саҗидәнең шагыйрә булганын. Тагын бер кадәр вакыт үткәч, Азат хатында бугай басылган шигырьләрен укыгач, хат язырга булдым. Тик эчке бер каршылык аркасында тагын язмый калдым. Рәшидә мине шагыйрә булгач кына эзләп тапкан дип уйласа, менә бит без нинди шикле була беләбез икән ул. Шуннан соң тагын берничә ел үткәч түзмәдем, хат яздым. Адресын белмәгәч, хатны язучылар оешмасына салдым. Саҗидәнең фамилиясын куеп. Тик 2 айдан артык вакыт үткәч, хатыма җавап алгач, ник язганыма үкенеп бетә алмадым. Үземне үзем онытып, үксеп еладым. Ни өчен, апа? Хатны Саҗидә үзе түгел, ире язган. Соң, Рәшидә ханым, хатыгыз бик озак елларга соңга калып килде. Инде Саҗидәне җирләгәнгә 6 ай тулып үтте. Сезне бергә укыган елларыгызны Саҗидә сагынып, бик яш исенә төшереп сөйли иде. Бигрәк тә соңгы елларда дигән юллар бар иде ул хатта. Апамның яшен тыярга тырышып сулкылдавына, бүлмә диварына эленеп куелган кәкүкле сәгать тыкылдавына кушыла. Хәтта шәһәр урамнарында авыр тынлык баскан. Мин сүзне башка якка юнәлтергә тырышам. Мин укыган шигырьләр синең өчен яңалык булдылар. Әллә ишеткәнең юк идеме? Юк шул. Күрәсең, күңел сукырлыгыдыр инде. Әллә дөнья мәшәкатьләре басты, белмәссең. Татар китаплары аз килә Уфага. Килгәннәрен сатылып беткәч кенә белеп калабыз. Казанга бер танышка хат язган идем инде, сорап Саҗидә китапларын. Ел үтте, ул бу хәбәр юк әле. Ярар, читкә кереп китмик әле. Менә бер нәрсә аңлый башладым шикелле. Язылган, басылган шигырьләр күп булалар икән алар. Шулар арасыннан еллар, гасырлар үтә-үтә иң асыллары гына сайланып калып, чын халыкчаннары гына яшәешләрен дәвам итәләр икән. Һәм аларның саны табигый бик аз булалар. Әйеркәм, Саҗидә апаңның тагын нинди шигырьләрен беләсең? Укәле, минем өчен Саҗидәне искә алу көне булсын. Укыйм, чөнки мин Рәшидә апамның сүз тыңлаучан энесе. Идел өсте салкын көзге сыман, ник яман су икән бу көзләр? Тәрәзәмне салкын яңгыр кага, әллә кая китә поездлар. Тәрәзәмне салкын яңгыр ширтә, бер сизгере килеп кагуын юкка көтәм. Шул поездлар кебек минем дә бит узып баруым. Юл кешесе юлда булса яхшы, калганнарның күңеле калада. Ярны ярга кушкан саллар булып, шпаллар ята арага. Бер килерсең әле. Тапшыруыбызның ахырында да шагыйрәнең үз тавышы яңгырый. Син якты булсаң, сүрә беләм, ура беләм, үрә беләм, шигә беләм, кулымда уйный эшем, әкиятне шын итә алам, тормышны жыр итә алам, киләчәк тагын нишлим? Кыйгаш кашым күз өстендә, ай булыймы күк йөзендә, куар гашыйклар өчен. Киләчәктән хәбәр килде, балкырга теләүчеләр күп, барысында кабул итмәс күк. Син туфрак бул, җисем, җир шуннан алган исем. Син якты булсаң, киләчәк, өстеңдә үсәр күк чәчәк, чәчәккә башын иячәк, тормышка гашыйк кешең. Гомер кыш килә, көннәрне кыскарта, күк йөзенә күк пәрдә тарта, ак юрганыңа төрендә ят, мәңге хуҗа булырга уйлап, сызгырып, дулап, кыш килә. Яз килә, йөгрә атлый тып-тып,
Тамшылар тама, кояш шык-шык, шәрәгә калып дөнья яшәрә киенә, ярларны тарсынып ярсына, узмас яшьлек сыман яз килә. Җәй килә, җәяүләп, җайлап, тетрәтеп уза яшен җайдап, сабан туйларына, бәйгегә, куенын ашып кояшка, җилгә, җәйләүгә чыга дөнья, җәй килә. Көз килә, каеннар күзе күлдә, көзгедә, юлларда тау-тау олаулар, җырларда көлүдә ялаулар, бизәнеп, байып көз китә, ата йортыннан гүя кыз китә. Бүтән мәхәббәт. Яратмасалар да ялынмыйбыз, бар бит әле бүтән мәхәббәт. Шуқыса да аны мең каршыга, шаба алмас тамырын мең җәлләт. Очрашулар көтеп йөргән чакта, очар коштай йөрәк талпына, алда гомер азрак калган сайын, күңел ныграк аңа тартыла. Төшләренә кереп уята ул, уйларыңны кинәт чуалта, халык тулы урам уртасында юлларыңны бүлеп оялта. Бер карасаң ул сихерче, иблис. Я канатлы аппак фәрештә, бөтереп алып сине, давыллатып, әйләндерә җырлы вальста. Була көннәр, без шаһинәләр, 7 катлы илһам күгендә. Була төннәр, үксез кешек сыман, шаңшып калам капка төбендә. Таң атуга бардым янны ташлап, эзләп китәмезен тапканчы, кочагында жан бирергә риза, чит күрмәсен, читкә какмасын. Хәләл, харамдырмы, якыннардан айырып алган сәер хөррият, әсир итте сихри ул хөррият. Исеме аның иҗат, шигърият. Сез язучы Зәки Зәйнуллин әзерләгән «Туган якка уза кыш юллары» дигән тапшыру тыңладыгыз.